الحمد لله رب العالمين أفضل الصلاة وأتم على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك علما نافيا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا أكرم الأكرمين رب شرح لي صدري ويسر لي أمري وخل الأقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Bütün hamet senelere biz mahtavlı arabız, biz bulgaydı Rabbimizga Sübhanehu ve Teala'ya, bizlerine bar bari tüşüge, bizlerine həm də de salavat-i şerifleri biz bulgaydı Peygamberi bizge sallallahu aleyhi ve sellemge. Anın sahabalarına barışa bulgan musulmanlarga Allah telenin afulığı meğfirati bulgaydı. Şalayuk surala biz Rabbimizdan şul utırıp ala turgan bilimlerini bereketli kılgaydı. Bilimler bizge karata ameller kılırga nesip etteydi. Peygamberi biz bilen sallallahu aleyhi ve sellem hem de üzge peygamberler bilen hem de sahabalar bilen cennette birge bulurga üzge nesip etteydi. Allah deleden шул biz şul yiyilişları bizne bereketli kılgaydı. Nişik peygamberi biz satya sallallahu aleyhi ve sellem İzeş deme'al kavm eğer de yıştırılsalar yetlune Allah. Allah'ın kitabın ve yetedarasun fih yanda birbirlerine deriz birseler illa nazalet aleihimus sakine alarga diyenerse düşer danışlıq İndi şul hadisini kaysan şasta söyleyibiz. Şunlardan indi kay bir dərisleri bizni ne biz inakda Kur'an uqib başlayıbız. Kur'an uqib başlayıbız. Üçtü Allah tələ bərəkət birsin. Ya Allah tələ bərəkət birədi. Allah tələ bərəkət birədi. Şunlardan Allah Teala barışabızın yüreklerin haklık alnında aşka idi. Hem de miğa da dürüst günü sizge yetkizirge nasip etteydi. Sizge de dürüst günü anılarga dersini nasip etteydi. Biz sizini bilen yettik Peygamberimizin durmuşunda sallallahu aleyhi ve sellem Kaysa tüşlerce kim iske tüşürele? Dönen nesli turunda söyledik biz sizini bilen. Да, то есть нишек методы противостояния. Нишеде сайлағанлар юллар хақлыққа, нишек қаршы тұруға бола. Біз аттек то что информационный биккате алар қарсылық көрсеткендер. Информационны нише кем пример тереле нишек біз э история айтадық. информационны алар нешек ниттер мусульманларға қаршы бастылар. Дұрыс, дұрыс, хаж вақытында, потому что зұр плашетқа иде ол пейгамбері бізге, салаллаху алейху ассалам, денішлерге, дин турында сөйлерге. Итегелер құрқтылар, құрқтылар бұ қазір дия сөйлей дин турында. Сөйлей дин турында көп кеші іште башлы, тұтындылар енді ойларға нәсті атер біз, первы атеп бақталар давай дия атя біз шегерше, шегершеге дия ұшамы бұ, Andi şey yerde, mandi şey bar diye razve son bu niyestene söyle diye şey yerge oşu mu? To is Kur'an. Elbette de oşu mu? Şunardan indenerse sataşkan diye takda davay atır biz. Oje diye sataşmağan. Üsa kılımda jı. Alay da uyla baktılar, balay da uyla baktılar. Ve toge kaldılar. diye kaldın. Kaysa ata ananı ayıra или ана белән баланы айыра торган кеше диеп. Шунардан бу информационный зур ниндидер бер ни иде. Манардан без польза алалабы, сол польза дәресене, польза ларга отдельный дәрес иншаллах посвящат и тәрбез. Качан мекканский периодны без бетерер без. Но шул файданы без аларга можем тошто что пайгамбер без алейхи ва использовать иткен шул возможностны ниндиней хаж вақыты. Албетте э бегендесе көндә мусульманнар диярләр испозвать итәр яшондый методларны кайсы методлар аркылы без бер-беребезгә халыкка yetkeze әлебез шунлардан инде бесат детектошто физический противостояние төнә физический противостояние сөләде нишек кызган темерләр башларына баса булганнар хаббаб ибн арратка анан хазяены иясе калар темер баса булган башына нишә тынып башын кыздырган булган шуны белән диненнән катылмаган хаббаб. аннан соң инде нәрсә аллаһ тәләдән пәйгамбәребез качан саллаллаху алейхи вәсәлләм дуа кыла аллаһ тәлә анарга ярдәм итә шул хаббабка аның иясе үлә нәкъ потому что аллаһ тәлә анарга болезен ебәрә потому что башы чатнарга тотына и прижигание ясаганда шул үлә Салайуद्दीन де саат ибн аби вакас ани атта айсад диясин пақат дийнинен қатилмас мин дия ашамымнда ишмимнда бер күн ашамы ике күн ашамы үш күн ашамы саат ибн аби вакас дийнинен қатилмый дийнинен қатилмый иатта ай аним дия әгәр дә синетке дия 100 жанның булса дия бер-бер артлыш эксай дилер дә дия мин дия қатилмас идим бу дийнинен потому что алар аңладылар то что бу дин и кайсы дин келешекте ол распространяться етелер. Аллах тәле аларны көшлі ясады. Шылай уқсағынды Абдуллах ибн Масуд. Абдуллах ибн Масуд ол яш болған. Яш болған, елді кету көткенде пейғамбері біз салаллаху алейхи ва салам Абу Бақыр білен келгенде ненде қалға әліге? Сөт сұрайлар Абдуллах ибн Масудтан. Абдуллах ибн Масуд яш малай. Сөт бірмеш ұндан. Тағда дия давай ни, кая сөт-сөз ни китир, каза сөт-сөз нү. Біз дия, ани табис ха, т.е. үс ешләр бізнэ, инде ешлі біз. Кашан китиралар, казани, пайгамбар алейхи ва салам ассалям, садрада еленіннен сөтләрі була. Сөт ешалар шунда, туи гиншик. Абдуллах Ибн Масут атя, ай мужик, ай мужик, т.е. үрэб мини дашу сөзләрген астаны с Син үрателерсен дие. Син диә мин түрем дие бибакылы малай. Икү тереҗәне шай суга да дива кыла пейгамбәр эбез саллаллаһу алейһи ва саллям Абдуллаһ ибн Масудка. Андан соң ди инде ятты. Андан соң ул нәрсә аны да кыни вар. Анада кынилар кашан Эр-Рахман сурасын чыгып укый динсезләр каршында. Эр-Рахман, алле мел Кур'ан. И Шу вакытта көни аргать туталар Андан соң инде терок кашан ал аркамдан эвенет титералер үзен алдыяк керек сейерте ядашыгам. Керек сейерте ядашыгам. Бу ис физическийе булган, кыса булганнар төрлө төрлө юлдан. Дажа шылай булган тошто бер инде рабыня, бер рабыня иман китерден Аллах теләге ишонган, ис укырайган анардан соң гүп мәдэр вакыттан söz yebergenler bunu diye ellat ile el uzze sukraytta diye toştu dinin kaldırdı bu iş onda nerse Allah tele катера üzerine düzlerin bu is küre başlıyor ol bir bu sukraygan bula andan küre başlı şalay uyinde Umar ibn al Hattab ol bir katı kini bulgan üzerine Rabbin yasın arı bulgan kini ganda dinden çıkmagan Bilal ibn Rabbeh Ifiyob, Ул тоже кол булган. Тоже нәрсе кыйнаганнар үзен. Тоже кыйнаганнар, епләр белән элеп йөрөтә булганнар аланда, аланнар үзен уранда. Диненнән катылмаган. Шул вакытта бу 5 еллар, 5 еллар, 4 еллар бик авырлыклар күрәләр мусульманнар. Пәйгамбәре безгә саллаллаху алейхи ва саллям дип битенә дә төкөрәләр. Башына да басалар. Шалай башына басалар пәйгамбәре безне ва то что şu şu diye tüzler алныга alnıga tilayındı tüzleri. Şunda ismi selda, toş da to, bir katı başına baskanlar. Ukba ibn бер isimli ıı, bir Mekke баса başına basa peygamberi biz Mekke'ne. Sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ne. Şalay ugindi Abu Cahil. Abu Cahil songa nindidir kitapta şeylengen idi. Anlata nek ul bir katı vrajdavat itken peygamberi bizge karşı Sallallahu aleyhi ve sellem. Hatta Kur'an'da булған, bulgan. Hatta secde булған işlegen bulgan Kur'an tığınağında. Secde işlegen bulgan. Anı söyler biz tozu inşallah. İndi kaşan samı viz yüreğinden Abu Cehil şigara nek ul alay işli iate. Biz diye Haşimit kavimleri bilen pıstayanlı sapernişist vada idi. Pıstayanlı sapernişist vada haşçılarını alar aşata biz aşata biz. Балар яхшылы ершли, хашимитлар, тоес, пайгамбәр безнең әби бабалары инде. Ниләр инде? Бабалары, прабабалары. Без дие тоже ишли идек. Абу Жәхил кем булган ул, махзум кавымынан. Махзум. Ну дие әлен алар дие утверждает, у то что тилде пайгамбәр әбездән юк тор дие безнең кавымынан. Без дие кабул итмибез аны, Шунардан икен основной аларны кып просто фанатично упорность булган именно каршылык көрсөтүүдә. Әгәр дә бәлким түз ничек атерга акыл белән, йөрәк белән бәлким бакканда алар динне түбесе, түбесе алар Куранны тыңлый булганнар, түбесе алар нәрсә алар Куранга тартыла булганнар. Но шул упорство аларны йөзгән. Даже бересе кашан дөнәйін дісалғандық қайсы сы тыңнаған құр әнне, икенші сы көрген дәп сө, сен Құран тыңнадың мұнда сө, сен нидер должын үшлерге Бар пейгамберін, то есть менен алар айтмаған пейгамбер, мен просто елешкенге караташылай әтім. Алар айтқанлар бар Мухаммәнін бітіне төкерірге сен тиеш әлі дейі. Бара да төкер әбітіне. Шунардан, Bugün dalşı devam etmiş. Nindi son halga düşündüler. Nindi avırlıklar gördüler musulmanlar. Bir vakitte Abu Bakır, Abu Bakır peygamberi biz getirdiyle de sallallahu aleyhi ve sellem iyi Sahabalar arasında. Ya Resulallah diye, elde diye atkırıp peşeğip, sahabalar arasından bizden tuyuz, bir kim de söyleyeceğine yoktur din turunda. Min anık diye ya Resulallah şeğip söyler diye. Söyleyeyim şeğip din turunda, son bu haklık diye. Қайсы cennetke ite bizden çatkanda. Şunardan Peygamberi biz sallallahu aleyhi ve sellem nersa röksat bire. Abu Bakır ul sovetnik bulgan. Abu Bakır izvestni bulgan. Abu Bakır avtoritetni bulgan. Dinde tiki de dinden sonunda. No dinde tiki anı bir katı ihtiram ite bulganlar Mekke müşrikleri. To yis Mekke'nin indi. Bir katı ite bulganlar. İhtiram itə bulganlar. Ul bay bulgan. Вис шул коллар Умарныкын сатып алган Абу Бакыр. Умар кайсаны мушит кете булган, Абу Бакыр сатып алган аны. Шул кем сукрайган картлар инде алар булганнар. Сукрайган кем, рабыня кайсаны баяз сүләдек, аны да ул сатып алган Абу Бакыр. да сатып алган. Амир бин Фухайраны да сатып алган. Амир бин Фухайра ул конкретны Куранны белә торган кеше булган. Хаббаб ибен Арратны, аны да сатып алган. Кимни сатып алып була, сатып алган үз. Тарашкан, әтие инде айткан үзенә, то есть соң син дия чөшлөрәтләрне алыр идең. Алар сине өчен тагылыр иделәр. Әй әти дия, мин дия нәрсә? Аллаһ ризалыгы өчен алар сава башлаш итәм. Вис акчасын бетергән шунда. Аяклер дэ инген анын тарафындан. Ушон илардай единамыш, то есть, единагласны емнен дзе. Тошто бу дзе, лейл сурасындан калган аяклерни түнэ уқыдык, тошто бу анын турында инген дзе, Абу Бақыр турында. Фе аммэ мэн ата ваттека ва саддека бил хуснэ. У чуны түнэ И Абу Бақыр шига, Абу Бақыр шига, і түтона давват калырга. Абу Бақыр түт и Абу Бакр не тотоналар кенерга. Абу Бакр не шалай кенерга тотоналар то, что халык уйлы, то, что ул улды уже дие. Бик каты кенилар үзен. бик каты кенилар, чешлеринден тартып юрутелер, нигенеме ислемилер. И Абу Бакрнын кавамы киле, тейм, тейм, кавамы киле де, и инди Абу Бакрны куйкак нишлилер, куйкак эвене тартып кергезелер шул кушадан. Халык уйлы то, Abu Bakr öldü. Abu Bakr öldü i anın kavmından bir kişi şiğa da Kabe'tullah yanına atıyor. Eğer de diye, eğer de ölgen bulsa işe kes peşti bizim çatkanda. biz sizge karşı sö sugaş Kim qınadı Abu племенной нинди булган? То есть племялары өчен, ырулары өчен тыгыла И шунда ин денарса, пайгамбарибіз янтыкта булған, салалаху алейхи салам, көрген чул нине, инди Абу-Бақырны, кашан кергезалар шунда, кергезалар и Абу-Бақыр вапши, т.е. сазан ясада юктыр, вис ин дениккен. Утерген чеккен ағаннар безден атканда, безден чатканда. И кашан чунда, уяна кіле, сами первы нинди сузлари була, наста пайгамбар билан булды. Нәстә пәйгамбәр белән булды. Ул живоймы, ул яхшымы хәле, нидәме булмады анарга. И шунда кавымы ашып итте ла үзенә. Бак дие, монда үлемнән куткардык дие, бу дие Мухаммед турында сорый, самый первый сүзләре. И кавымы атя шунда Уммул Хайрга, Уммул Хайр ул була Абу Бакрдан әние, әлдә динсез була уланда. И шул вакытта Уммул Хайрга атялар ашат халыга килсен, без китабыз дияды. Ис и калымы китә шунда. Инде Абу Бакр таки сори, нәрсә пайгамбар белән булды, нәрсә пайгамбар белән булды. Нормальный махали, то есть шундый таки нитә кабатлы шул мине. Абу Бакрның исеме булган Абдуллах ибн Усман. Абдуллах ибн Усман. Шул вакытта Киле кем ум жамиль. Ум Джамил тиле. Ум Джамил улинде шунда динни кабул калган була. Ум Джамил ул була Умарнен сенелей, родной. Родная инди. Родная сестра. Фатима аны кейсеме булган. Ум Джамил ате булганнар узене. Но ул элда көрсетми узенен иман гатилденен. И шунда Умму Лхайрны, то есть Аниене Абу Бакар Атеа, Абу Бакар Атеа Аниене, Бар дия ум жамилге сура тагдан мин ди хали пайгамбар неки Мухаммед неки. И шунда пай Абу Бакрнын аниги бара да ум жамилге и ата шунда Мухаммеднин ни хали. И шунда ум жамил ата мин белмим ни ка кой Мухаммед не ни ка кой Абу Бакр да. То есть ми динни кабул Но мин Абу Иш инде Абу Бакрга тиле Ум Жамиль. Иш онда Абу Бакр сўрай юзэнэн, қая пайғамбарибыз? Нихалай аныққа, то есть бик конкретне халай монуқ бўлған инди. Авар. Иш онда сўрагандан соң Ум Жамиль атья мандават қурба ан йинган данити тип. Нида юк дие. Ум ал-хайрга можна ишонирға дие. Ул үзенин баласын баға турған қатын дие. Иш онда атья

Zelli i Abu Bakra të njënë e ndë kashën e ndë umul khajrë e një dhe kitëra e ndë shunda el arqam nën evene i shunda një të të istë Abu Bakr atë um bu dhja e një jem dhja qajsë dhja malajen bëgat tërgan bulësha tërgan ya Rasul Allah diva qëll u zëhë shun i peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem Abu e Abu Шунардан чылай каты көнеган булганнар Абу Бакырны да шәштәреннән тартып, тартып йөрөтеп, шундый каты көнеган булганнар. Шулай ук инде бер вакытта без төнә сагынды, тошто Абу Лехаб малайларына атя. Сез минем малайларым да түгел дие, әгәр дә сез аерылмасагыз кемнән,

İ peygamberi bir satya sallallahu aleyhi ve sellem Allah telenin diye etleri yüz celesin üzerine diye. Bir katı nite yüreğine diye şunda. İ bir indi kaşan Utayba kite seferge İ şunda halı karasında şekkaj diye keşler arasında bulganda yıraktan küre nesneni yırtkış hayvanını liftını küre diye kitaplarda kile. Левт нә күрә ишунда халык арасында булып да ата дие Мухаммед мине Меккада булып үтер ди инде уже дие. Ашканганнар шулай пайгамбәрбез ди сәллаллаһу алейһи ва сәлләм тоштул доверемный кеше. Алдамы әгәр дәнәстәнәция точно була. Ишунда бу дие мине ашар бу мине үтерер. И диствительно шунда халык арасыннан шул леф тиләде. И ашарга тотанат инде шул Утайбаны. 100 Ивле шунда ким? Абу Лехабнин малайи. Абу Лехабнин малайи. Рукайя, Рукайя иргешига кимге? Усманга. Усман ибен Аффенге ул иргешига. Ә, узгеси пока инде ирге чекмай. И шул вахтта шун дихалга тушкен шитай несте уст канина барып тукургусу келеген Аллах теле аны Кирюк Катерган узене. Бер вақытта келелерде пейгамбарибізге, салаллаху алейху ассалямде, иятялар, ай Мухаммад дзе, ба нинди предлажын дзе, дзе атя біз үзене, давай дзе, бер ел син бізден дзинни тод, а бер ел біз синен дзинни тод арбіз. Шунда Аллах таля индире сюралар, сюра индире. Нинди сюра? Кафирун сюрасы. Аллах таля таля кулье, ай юхал кафирун. Ад дзе, ай То есть бу пайгамбер бизге да обращение саллаллаху алейхи ва саллям бизге да шулай уга обращение. Мухаммад Мухаммед исеме дигенеп сагынмаса да, но нерсе ул анарга да касаетса, бизге да касаетса. Аддия ай, имансызлар. Мин ибадат кылмым, шунарга нестеге сез ибадат кыласыз. Сез ибадат кылмыса шунарга нестеге мин ибадат кылам. Мин ибадат кылам шулай нишек сес ибадат кылмыйсыз. Сес ибадат кылмыйсыз, Şalay ibadet kalam. Sizin öz dini kes minim, öz dini. İ все şunu bu e, süleşleri de alarını kabul Bu süleşleri de alarını kabul muy? Bu birinci yıl bara, birinci yıl bara. Recep aylarına yakınaya başlıyor uze. Recep aylarına yakınaya başlı. İ uze şunda tağı Mekke müşrikleri uylular nindi hal işlerde bula. Yibereler мадинага кешлар. Мадинага кешлар гибарайлар кемнерге? Яхутларга. Яхутлардан дия барып сес сурага саши, белештеригез, нишек минарга каршы басып була. Нишек аларжы белем ахеллари дия, алар нидя булса атирлар. Нишек можны, туктатырга буешни. И бараларда шунда, баргандан соң алар ати алар яхутлар, сез дия Барыгызда и үш сұрау сұрағы санардан, ол Мухаммедтен, қайсы өзен әте пейгамбер дейет. Үш сұрау сұрағыз дейет. Если ол жавап қатерса дейе, ол тошны пейгамбер. Если қатермаса, ол яңғал шек. шунда пейгамбері бізге келелерді салаллаху алейхи ва сәлем и әтелар. Әй Мухаммед, сүлед алай бізге пишер адағы, пишер адағы да төжіл. Әм малайлар тұрында, Kaysalar gittiler imanların saklap. Elçiye sluşya şundi bulgan. Süle diye şunu. Bu birinci soru av. İkinci sorav diye. Süle şunun turunda kim bir katı seferşi bulgan. Arada yürüyen biri de meşrikten megrib, megrib katı ki yerlerini yürüyen. Süle diye şunun turunda. Üçüncü soru diye ey Muhammed Sülenestə ol can. Peygamberi bir satıya sallallahu aleyhi ve sellem süler mi? İrtəgə midir? Şun da ismi sildi. Allah dəlini isti almı. Bir gün Cibril yoktur. İkinci gün Cibril yok. Üçüncü gün Cibril yok. İki atına öte. On beş gün tula Cibril elde de yoktur. Bunlarla kilelerde Peygamberi bizge sallallahu aleyhi sallam, Ni mi diye? Kilmime diye artık vergette mi üzeyini? ağır bula sallallahu aleyhi ve sellem. Ağır bula. İşul e vakitta Jibril kile. Jibril kile ayetler bilen. Ya e Allah tele Kur'an'da ate. Ve la tekulenne li şeyin inni fa'ilun zelike gade. İlla ey yaşa Allah. E İber kaşan da sin diye atma Allah tele И бер атма да син дия, то мин муны эшлер мен иртеге. Пока син Аллахны Bu алмасын. Бу хақлык, бу дөреслік, бу бер зур плешина болып тұра, то что Коран ол Аллахтан ине. Пейгамбері безне де ашулана Аллах тіле, салаллаху алейхи ва салам. Не яратмы, ярата, яраткан бербересен бересен полица тите әгәрдә нәрсәдә ни состоятельный зат күрсэләр Шунардан икен ашулану или әти үзенин баласын ашуланса ул признак тавы то что уланы ярата ни бер нешекте ате алмаса ул признак тавы то что бу зур нәсихат әни әти ашуланса, уланса тирәтми уйларга тошту алар сезне яратмый шулай Мусульманнарга да бу зур, файда, зур бришина, тошта без унышка иришал ми без, бака без бер-бери безді яхшылыка үнда ми без койтолоктан ты ми без. Шунардан ікен, аннан со инди, татона Аллах тэлэ, индире сюра Аллах тэлэ, кэхэф сюрасын. Кэхэф сюрасын, қайсаны жома тюн, у кырга суннэт тұра, баштан Темнара тәтіптен он аяттен, темнара тәвіс болны, жұма тен сөннәт болып тұра, ұқырға шул кәхіф 18-ші сұра. Икі маны ұқыр, дәжелден сатланған болыр, дейі батялар. Пәйғамбәрі біз ана тұқан, салаллаху алейху асалам. Шалай үгінде шул сұрада сөйленіліне малайлар тұрында, и тұтына аяттлер инерде өзіне, малайлар тұрында, Kur'an'da dile innehum fityatun amanu bi rabbihim ve zidnahum huda. Vallahi yetem bu şul ayet ke kirsek hazir seyet yarım süleyelebiz. Seyet yarım süleyelebiz şul ayetni. İnnehum fityatun amanu bi rabbihim ve zidnahum huda. Alar malaylar bulganlar, alar yeş bulganlar, küp, köş, и куп фейда китереп була яшлик вакытта. Яшлик вакытта куп фейда китереп була. Вазидене хум худе без аларга устедик дие аларнын тура юлларында баруны. Узги аятлерге катеп без англи без. Кем амел кала белемене карата. Кем белемне геткезе узгелерге Аллах тала шунды белем бире узлерене. Кайсы белем аларда юк иде. Ол ақша түбі, қайсы ақша, 100 бен ақшан болса, аны керек ол өз мейінні қаядыр қылады өт етерде. Аннан соң сен өз егерме мен мұжы шешілерде шол өз мейінні қылады өт еткен Идин белемі де шонды, қашан кеші еткізе өзгелерге Аллах тәлі шонды белем бере қайсы белем анарда юғ иди. Ишунардан ателіна да тошты, индәхум фитиятон әмәну, алар малайлар иділер дия, яшлар иділер, юнашы, Иман китерделәр. Ибес аларны приверженность прямому пути үстедига Аллах теләте. Шунардан дальше ките уже сүләр шул пещерәдә алар шундый булган, шуның текте болған, алар янында әд булган, алар юклаган, үз-үз ничә ел юклаган алар Вискан керетне сүленә бара. Паполышкам. Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва сәлам Мекка мүшриктөрне. Беренче вопроз Дигелар, ажеплене, худын, ажеплене. Андан соң, история нерсе, история сүлененене, зол карнейн туран, да кайсен, мэшликтан мэг рипкати кевіз йороген. Тош o зол карнейн булған, ол шунди-шунди, пейгамбаребе сүлийс, Аллаху алейху ва сэллем, баларнын ауызлары гына ашила бара. Андан соң, инди, Şalay <shallayuk> yok. Üzge surada, üzge surada. Alarca suradalar ruh durunda. Allah tele Kur'an'da ate yes'elûneke anir ruh. Ey Muhammed. İsemin sağın masada ey Muhammed ile şalay yok. Abra şimdi bizge de ey iman kitirgenler. Eğer de sinden sorular Jan turında At diyesin. Jan ul Allah'tan. Sizge Jan turunda bilim ez и все. Шунардан икенлерсе, теннерсе, уж сорава да жаха, не катера пейган бере без салалаху алихи васселем. Узат килмесе жибрилда, но жаха не катера. Иман китерелер ме, китер милер. Иман китерелер ме, китер милер иман. Но бусюрада алим нараба сатеа, сирана составляет и тушелер, темнер шигаралар, бар шунарга, Мүселманнар могот үзде төшкә төшәнердә. Мүселманнар могот үзде төшкә төшәнердә монда дие шузакка указанне бар. Монда дие Аллаһ талә сули чулкерләр турында малайлар турында кайсалар тоҗа авырлыкка төштүләр, аларны тоҗа нишләделәр, преследовать иттеләр, ганят иттеләр аларны. Тоҗа авырлыклар китерделәр. Алар карый, алар киттеләр, үз каламнарынна. Вот теперь у Казани шунарга то, что алар могут китерде тоже. Меттем шейтлери кайсалар азерпилер мусульманларны мусульманлар могут кушенерде узде тушти. Бу как будто у Казани пейгамбере без дьяса Аллаху алейхи ва саллям ди. Шалай у кинденерсе Муса белен хидер туранда. Муса белен хидер туранда белем Вот ашаны гыз, вот турында тағы бер ителе кыса була. Бер саяд ярым, ичәсе дә саяд ярым. Бу историяда 3 зат була. Муса белән Хидер дә аны хәзергезен сөйли, чөнки ул файдалы. Анда Указан янестәге "Перви сим нишек уйлысын инагда алай төджөл может буларга" Мусламаннарны кысалар, авырлыклар мусламандарга, мусламаннар мәглияйларга бак дин диндәттерди ди бат дин дихале без безнече. Аллах телә түргезгесе тели тошто, шылай-шылай может буларга да, но итога может аныктага да яхшы буларга. Э история күрсәтте тошто итогы аныктага да яхшы булды. Абубакр дәннәтте, Умар дәннәтте, Усман дәннәтте, Тальха дәннәтте, Сатибан аби Вакъс дәннәтте, Абдуррахман ибн Сәйд ибн Зәйд дәннәттә, тоис хадис килә. Дәннәт белән тиңәндерелдләр бу дөньяда ук. Нәк. Апет Сәйд иногда икән. Кадирендә белергә кирәк диндә дә кешене кинатерга кардәшем, әлхамдулиллә син динне тотасын. Тоис кадирен белергә анты кешене тиң кирәк. Аллаһ тәлә кадирен сахабаларны кин. Аллаһ тәлә мотивировать сахабаларны.

Şunlardan ikenlərsə Musa belən Hidrınin istoryasında bir zor örnək, bir zor örnək. Ana min qısqa şalına sağanam sizə. Musa kim belən bara niye səfərdə? Hidr ilə. Yox, yox. Musa birinci dən, birinci dən eldə Hidrğa tikə kim belən səfərdə bara. Yusə ibn Nun, xidmətçi ola, uldə peyğəmbər bulmay, vitodi sonqa peyğəmbər bula. bula. Onağa hadis var. Шул Юша Ибнунун белән бара. Нәк, потому что Аллах теле кашан сураганнар Мусадан кем иң белемне, Муса айткан мин иң белемне. Аллах теле индерген анарга тушту бар дия минем колом кайсы тагы да белемдирек синнен де. И шунда ул баргысы келе анарга, зур фейде тушту белем алырга тирек барға, тирек юрурге барырга, зур фейде. Андан соң нәрсә алар юлга китәләр и индире тошто мусага нәрсә сез кашан балыкны юга терсез ва чул урналарда ул кешене табырсыз. И балар китәләр балыклар янында баралар ниндидер урнага тукталалар балык живойлана каша диңгезгә. Э юша ибнунун күре тошто балык кашкан. Но ул аны та аны. То есть буржо атергә тиеш иде анда Муса балык юк все значит, Мандаул каядыр, Хидер. Э бу уны та аны Аллах таала Куранда ате, шайтан унуттырды аны. Андан сон алар ките, Муса шунда ашагы сетели диде, ай, ниндә давай, э, шегар балыкны ашыбыз ашагы без теледи. Ибн дә башка берәмнәргә балык гы юк т дие. Эх, мин оныттым дия шайтан мине оныттырды, балыкны атерга кашан балык югалды. Алимнар зур файда ши карап беләсез мен индини? Зур файда белем юлында шайтан инкубет өчен куя, тошты оныттырды моннардан монда да шалай юк. Первый килдин может телемәстән аксая 20 минут сүли. Например, да? Дәресләр дә, чул дәресләр дә әйтәм. Иде килсәң, монда нәрсә Yazmışsın. Yazsan konuta sen fayda fayda se kalbida. To jest inkübe nersa tak ki vliyat itibara ki bir stupin kadan baş kızdan, ikinci başkızğa köşe bara şto be bu dersler bilen. Şunlardan iken bizge kirek köş kuyarğa bu derslerini alırğa, tığnarğa, yazırğa it yetkezerge bir-biri bizge. Şunlardan soğun dalşı nersi Аннан соң инди катялар шунда балык кая юг Musa итабалар Муса білян, Муса табатемні хидырни. Сафарге янында сурала юлга, алгысы тілами юзейн, инялі. Знашидса белем юлында авырлыклар бар, авырлыклар кайсаны тираг бізге утарге, аннан белемге ириша бізбез. Муса жи сонга то жи белемге иришти. Ия линарса, ала янында кіталар, э дингездә yöзә-yөзәт кителәр бер көймәдә тоеш карабльдә кайсы карабль кемләрне ки булган местеннәрне ки. Етәдә бер төшкә Хидр шул местеннәрдин яхшы караблларын нишли тишәргә тотуны. Шул карабльне тишәргә тотуны. Мусамында чыды алмый башлый. Иатисин дие, харак тә тоеш син дие нитасен. Тишәсен Аттемат сабыр итәлмисен дие. Итәге инде Муса теге акылган итә, сө, сө, сабыр итәм, сабыр итәм дальше китте. Нәс теге бу указывает, указывает белем юлында сабырлык тирәт. Сабырлык тирәт. Сабырлык даже бу дөньяда да алтынны алганда күпме сабыр итәләр, узак сабыр итәләр. Белемне алып, яхшырган келиме, кирәк утырып торуга шулай. Йоко баса, йокоңа шелсен. Тәрэс ашергә, ни пример айганда. Трыш яз, яратмасаң син яз. Муны белән генә тукталмый әле. Табыт китәләр юлга, юлга киткәндән соң шайлана юлдан индедер бер, э ну бер нидә шайлана яш бала бер. Күтәрәктәдә яш бала. Шул яш баланы ала да үтере, хидер. Ала да үтере үзен. И шунда Муса атеа

авыр хәлләре. И шунда шул Силендиядан чыкканда фидер тотона бер забурны бакшаны кайсы авырга тура, шуны турайтырга тотона. Турайта күтмей инде андашлы яендердер, бәлки бер көн бутылганлардан да мусаб илен. Муса тагы шды ялмый, шды ялмый да ата. Соң без дие мәгри акшага моны аш алырга, яшарга. Син дие шул турайта, юкка все ayrılabız diye idrate. Ayrılabız artık baralmıyız biz. Baralmıyım min sine bilen artık. Ne no, min Süleyman diye üç zatnı niye stanın faydası? Bağırız. Vapros sizge. Eğer de ul sabır etseydi no ana songa ха. Тотона ha. Totona üçnü sülerge. Üçnü sülerge. Pervye diye Allah Teala diye mina belimni açtı, toştu. Bar idi diye yüzgende barganda anda diye bir Падиша бар, патша, кайсы патша дия яхшы корабльлерне ала. Э куйтырак корабль булса алмый. Хазир барыр идек дия ары. И дия корабль яхшы бул, яхшы же мескенлерин корабльлеры яхшы тюймелери. Аны хазир ала иди, мескенлер корабльсызда кала идилер дия. Балык та тот алмас идилер алар. Аллах теле белем ашты дия тушту. Шул белемни ашкан анарга. И бин дия тиштиманы, Patça almadı be karabalını. Ebalar mogu tanın işlerge elatlarga. Bıçuna min bildim diye. E ikincisi diye min alanını öterdim. Bıçamışta diye şul alan. Allah tele mi açtı diye bilim tuşta alan üser idi. İ e, eni et yine ol abuza bulur idi. Ni tuştu abuza e dinsizlikke, keferlikke ite turgan tabibala bulur idi diye bu. Enilerine karata. İbindiye e, üterdim anı. Потому что бельдем то, что Аллах теляд дия анарга бала бирер. Сонгарак, кайса бала, аларны қари итер, ихтирам итер, анилерин иманныкка, то есть шокер ите турган бала булыр. Шуны бельдем диямин. А ишенчесу дия нэсте. Ишенчесу нэсте ул шул то, бар иди дия ятим бала ике, и аларны этилери дия. Шул ятим балаларны илке булган ятим бала ятим нишәгәтергә илке аталары изге булган дие. И дие аталары үлер алнында балаларына дие яширып калдырган акча, есть алтын клад. И дие ул эти үлгән балалары хазир аларнык ба, анык бар. Алар әле яшәләр дие. Эмэнда дия бақша ауырға тұра, әш ол бақша астында самыш ол алтын. Әгер де ауса иди дия, ол дия үске шығар иди, и дия шол, шол нене? Алтын мы? дия тұра итті маны? Идия ол, етим балалар үзлері табырлар вұт шол алтын мы? Табырлар иаларға болар ол. Вұт үшні, Сезге сорау, Муса алейхисселам сабыр ителсе иди тағы да, тағы булыр мы иди возможностен адыға, тағы белем алырға? Элбетте де булыр иди. Но, понятно, Аллах теле тәкдирлады. Аллах теле теле де шылай. Мында без Мусаны да айыплый алмай бас. То есть, вообще, без, задних мыслей, то есть, който фикерлер сез. Без Мусаны да айыплый алмай бас, бернейдешлемей бас. Но, Факт шул, тошто, что если сабырлык булса, возможно, тагы не булса, бәлким, белем алалыр иди муса. Но мында бик тә күп тәйдә, то есть иногда икән сахабалар да алар магли күрергә первыйдан то аларга авыр, то аларга койту, но насамым самом итог яхшы. Итог яхшы. Әгәр дә бала кайсыны Аллаһ тәлә мәсәлән сиңа бирә да, Шул бала, если син беләсен то, что киләшәктә шул бала сине дулларга тыгар, ыстырамга шигарыр. Ателидин Раббым пака бирмә миңа, анды баланы бир миңа яхшырак баланы, но соңгарак булса да, но яхшыракны Раббым бир. Бу нәрсә бу корсакка узалмый торган хатыннарга үрнәк бу. Алар должны сәбәп эшләргә и белергет то, что ул саби бала, кайсен Аллах тела бирер, лучше берекет лене бирсен. Шунардан куб примерлар, то есть куб примерлар, ва кене эбуху ме салихе, аталары изге иди, дия Аллах тела тя. Если син изге булсан, мин изге булсан, узе безден соң, без ниндидер искренний эшлер калдырсак, то, что вата балам укыр, или нукама бобулыр, ұшанығыз, өмөті біз, өз алар уқырлар иншалла. Алар файдяланырлар шул заты біз білян, қайсаны біз, іскринни, ішти біз Аллах ризалығы үшін. Атилари ізге булған, салих, то есть, праведни булған, ішылай, ішләген Аллах таля шул анын ізгілігене була балаларына, ауи тоди, елігер шул клады. Шунардан мында бик күп файда Бик күп файда бар и белем алууда кирәк барыга, анда авыр, анда сабыр итәргә кирәк. Инагда дәшмәскә кирәк, бәлки нәстәне дә без анламаска мөҗем. Но аны кенәстә төбе сары алтын. Шунардан икән мин аңлыйм монда 30 минут сөйләп тә хәзер гибәрәргә теге була. Сәү ассалам алейкум рәхмәт тыңларган өчен. Но үземә дә авыр, үземә дә авыр вәтәшүм тике утырып Сезне, сезге авырлат кетереде, не то что мига авыр, а сезге авырлат кетереде, вақыт көбіті. Но ол вақыт, валлахи атам, ол өз сезнен өші. Ол сезнен өші. Авыр ол, но иншаллах файдалы. Потому что белем юлында кем авырырак белем ми? Ала, аны кенерсе, эффективный рак бола. Даже в дашылай. вида да шылай. Эдерде дейсен, ми eğer de nindidir ağırlık arkalı nindidir zatqa ireşeler, anın kıymeti beline imanda da şalay, imanda da şalay. Deres şunu bilen bir şey etse de biz iş faydalarga niterge, iyal de yazarga, yazarga. Fatamuş da bu söylenilenip kala da mucit e, unutulunurga. Şunlardan iken sahabalarga da mında bir ok idi, toştu alar нәрсә пәйғәмбәр без атя саллаллаху алейхи diye сәлам әй сахабаларым дие барыгыз дие Эфиопия ерләренә. Анда дие бар шундый правитель Нәҗәши, то правитель Нәҗәши ол шундый званге булган. Ничек вата полковник, офицерлар бар бармы? Полковник анда, подполковник. Аны кә дә шундый званге булган, но как Нәҗәши. Исеме полковник түгел, ә Нәҗәши. Ә аның исеме Шул Ну не го ол как перевод тюбек мидер нэзя шидан. Исеме ана ка ас хама булган. Ас хама. Негр булган. Ас хама. И ол арьянец булган. Арьянец шунда дэ смысл да то, что ол чисто едина божья на тот атурган христиан булган. И шунда ол нишек власть каатиле. Ана бар. Ана историясы бар нишек власть каатиле. Может те 100 великих людей да у карга бар да асхама, асхама аз хама булган и шул вакытта барыгыз дие ары чөнки ул дие зөлөм китерми турган царь идие анын янында кемнер алар да зөлөм китерелен милер дие и шунда самый первый самый первый партия ките кары Эфиопияга китәләр шунда кемнәр инде авыр хәлләре алар китә. Абу Сәләмә китә, үзенең катны белән, Ум Сәләмә белән. Шулай ук инде самый первый китә Усман ибн Аффан Рукайя белән китә үзенем катны белән. Шулай ук инде Абу Бакр да китте сәтели. Абу Бакр да китте сәтели инде бер туктата үзен соң син кари китасын дие. Кари китасын син син пайгамбар Мухаммәднең янында самый правый рукасы тиге безнең чакканда син кирәк калырганы белән. И шунда Абу Бакрны калдыралар Калдыралар шун дэсмисалда тэге, мин дзея сине дзея пыдзашиту аламын дзея, пыдзашиту аламын дзея, қад давай все. Ге али пыдзашиту алгандан со, Абубакирин дзе тотуна Куран укарга тэге, тотуна нитарге. Анын эве янына халы дзеяла башты шылай тошто тешләр тэге, ну бик күп тешес капли ватсай тэля. Шылай Куранны якшу ухи булган, елы булган ухаганда Куранны халы диела булган мәттемешлекләренең инде тагыда ошамый. И шунда тиле тилә дә инде Абубакрны кемтепеп защита алган ул динсез кеше булган. И шунда ә мин сине моның өчен подзащиту алмадым дие. Абубакра те тагыда тирәк миң защиталарында беринин диде. Берни инде терәтми дие. Сәрәлну шунда туктамый, какбы Украина тәти ана инде каса башладылар үз Первый партия кита Режеба енда 5-й Эфиопияга 12 мужик та 4 12 мужик та 4 катын. Анардан сон енді киталарды артларынан кывалалар, но өлгермелер, етерге балар Карабылга утырып киталар. Карабылга утырып киткен вақытта, балар енді теге, ну, особо теге қаты қайгыртмылар мәккем үшіреклері, потому что көп Көтмәдер вакыт үткәненнән соң Умар ибн аль-Хаттаб ул бик каты зарар титере торган төше булган. Тоесть бик каты раббиясында көнеган, шундый ните булган ди. Диндә теге бик каты протативник булган. Инде бер бер чөннө шулай ните ашевытле нита тиди теге башны әлендерәләрдер бары бүтерәм дие үзентеҗи. Бары бүтерәмен дие Ну анарга тике, анарга тике Bir vaqıtta Kəbətullanın işinətdirgen peyğəmbəri biz sallallahu alayhi ve sellem. Ondan sonra indi ul anda bolganda Umar toza tergen bolgan. Umar indi tergen de yan tıqtaqına turat idi. Bu məsciddə böyəndə bita Kəbətullanın işi bolsun, anda peyğəmbəri biz sallallahu alayhi ve sellem Quran oquy. Əmən Янтықтан Abu Bəkr Umar indi nişli, yantıqtan tınni. Yantıqtan tınni э уку анышлай заваликат и те то что бик кат это нарга тона пегамбере безне Шул вақытта тыңлаганда инде үзеннән дине уйлы, то что будье что не то, то есть кем диреле бу, ши дир шиме дир, ниме дир диге уйларга тотона. Инде пегамберебез укы нинди сураны? Киямет көн сурасын. То есть көн тамық, тагы диге, ну киямет көн инде переводить иттенде былай ә, 69-ші сюра. 69-ші сюра әл-хаққа, мәл-хаққа тұтына. Қырығыншы айатларында теге шул айатларыны ұқи. Инна ху ла Расулин кәрім Аллах тіләті. Дүрістікті ұл дие, Мухаммад ұл дие, яқшы пейғамбер дие. Бұлаға родны пейғамбер дие. Ишунда Умар үзінден дене ойлы, бу бұ дие, наверныш Üzerinden gene uyuluyor. Bu diye naverne şey geri şey. Peygamber Sallallahu aleyhi ve sellem. Allah dele i peygamber şunda ayetler uki. Ve <türücías> mâ huve bi kavli şâgir. Kalilem mâ tu'minun. Bu diye şey geri şey. En sözleri tügül. Ez diye sesi şanası sallak dele eti. <türüc> Diz. Peygamber şul ayetlerine spitsalini uki. Umar üzerinde gene uyuluyor. Bu naverne şey geri şey. E peygamber ebiz şul ayetlerini uki kakras. Ve mâ huve bi kavli şâgir. Bu diye şey geri Siz diye ez diye iman kitleseyiz. Ondan sonra yine denerse e, o uyulu üzerinden gene etmişti. So, Bu ne verini baguşe, toyuz kaldığın köbük. Kehin baguşe indi Türk ile köbesi de. İp peygamberi bir suki ayetlerini sallallahu aleyhi ve sellem. Vela bi kavli kehin kalilen ma tezekkerun. İbu diye baguşenin sözleri tegül <laughs> diye. лилэмма тэзэккэрун их аз ДИЯ, сиз англис аз дие шэлла йутин аллах тэланын аятларын тотона даль шу кырга тэнзилу мин рабби л аламийн бу дие аллахтан инген ДИЯ, курэн тоис аллахтан инген зат кайсы аллах алемнэрнин раббысы ва лау тэкул алейна бадд аллах Ни бақ нишек Аллах тәләті. Әгер дә ол дия, тұйыс Мухаммад, біздің үсті бізге дия, ниндей дә болса, сөзлер нахақтан үстесе іде, лә әхаз нә мин ху біл ямин, то біз дия, аны дия тұтар едік ұн кулыннан дия, қатығына, сумма лә қатағана мин ху лватин, и дия ауротасын дия юзгелер едік Аллах тәләті. Пейгамбәрі біздікен, әгер Biz diye un kulundan katıgına tutar idik de Allah teletiye. İdiye yüzer idik diye avrotasın. Ol sami zor tamır kaysı keşenin eşinde. Avrotasın diye yüzer idik biz. Femen min kum min ehedin anhu hacizin idiye aragızdan bir kim de bizge diye bu anargat diye pratiwistayat itelmesi de bir de diye. Allah teletiye. Ва инна ху ля тазкирату лил муттақин, і дия бу Кур'ан, бу дия назидан ги булып тұра Аллахтан куркушилар га. Ва инна ля няламу, анна минкум мутазибин. Аллах талага дия ізвесны, ол дия біла тушту, сезден арағыздан бар дия янгалавушилар, Кур'ан дия ішанмавушилар. умар түңнап тұра? Умар Ва иннаху ла хасратун алял кафирин Аллах таалата идия хасрат булсын дия шуларга темнер иман китермеде шул Куранга Аллахка ишан милар тошту бу анын сүзе бала булсын аларга дия Аллах таалата ва иннаху ла хаккул якин бу дия шиксиз хак булып тора то есть Куран ул истина дин ул истина пайгамбар ул Fesebbih bismi rabbikel azim i rabbinne diyesin yakşı gına tesbihlar <laughs> at to yes mahta rabbinne kaysa diye rabbin sini ki büyük. Samy pervi yarmalar diye umarga salınılına şul vakitta dinge tartılıda. Uşun ilar alim Şul ayetlerini işkeş. Peygamberi biz sallallahu aleyhi ve sellem deva kıla bulgan ey Allah diye iki umardan diye Kaysa sen kübere yaratasın diye şunu diye dinge bastırsa idin шунда әрсе ике Умардан име етсавид Умар ибн Хишам ул Абу Захиль әбересе инде Умар ибн Әли Хаттаб потому что икесе дә әре булган икесе дә алашага утыргач аяклары йергә тие булган аларныкы бигәрекчеләр булганнар сакалы шундый зур булган Умарны кыянтыктан баксаң дигә иле арттан баксаң какбутты куыыны дигә ите ул шундый зур сакалы булган тоис куркынычлы Кадыратлы инде да, кайсы теге не бирә булган мишега терга. Уважение салдыра турган, и куркату салдыра турган, шундый теше булган. Андан соң инде көп медер вакыт үткәш, Умар уйлана шул затларда, но все равно бер көн инде нәрсә ниятлене бары бүтерергә пайгамбәрбезне саллаллаху алейхи ва саллям. И шунда кылышы белән таккан бара үтерергә, и шунда yoldaş eğleneyin iman kitereceğin de şey karesin diye baram diye Muhammed ne diye ütererce direkt diye bunu bilen izbetererce iş onda atanerse sin diye elke üst simyan bilen razı bırat el sin diye üst simyan bilen razı bırat diye senin diye dinge çirgen sen ki evdeyiz dinge çirgen sinin ki bar alar bilen süle e bu indi dindeki sahaba нәрсе улаңлаган тошта тирек бирду предупре дат итерде пайгамбаребезне саллаллаху алейхи ва И шунда бара инде э-э Сенелене Фатимага умжамилга хаббаб анда була, Куран укый була. Куран укый була. Та ха сурасын шунда укый. Шул вакытта баргандан соң килер алнында işte аятларны хаббаб каша эвендә ниндидер урна кал. И керә инде, булар инде Ирлек хатынны утырганнар. Kanıgız nesde ukadıgız diye. Yuktır ni de ukamadık diye. İzevinden ile de şunda Seyyid İbn Zeyd'ni, to yest Fatıma'nın indi irin. Kiyevlerin, İzevinden ile de i vırgıta üzen, i şunda katnı tıgılgı seçeli. da sen yelinde suğa da şunda Fatıma'dan İ Fatıma'dan kan kitken Ateba işledin diye bilen? Işledin, ey Umar. Эне стеуи лисен бәлким дия синең динең хатлыкты гөлдүр. Иш унда Умар тынычлана, Умар җәлли сигара гәснә стеукә дә гыс дие. И сеңеле анлы тошто синна бука гәсә теле Мин бер мим син дигән næҗисле. Син дигән næҗис, næҗисле бар евенелти. Икета дә евена шунда. Евена да Ишгә кара шунда ayak asları ayak e, yanlarından indi e, senyeli şigar ayetlerini tahe surasın iha babta sunda uzanırsa şigam iyete ey umar din gekir min diye iştim nişik peygamberi biz sallallahu aleyhi ve sellem atti ey Allah iki umardan nasibit qaysısı da bulsa din umar ibn al khattab mı ile amr ibn kisham aşık diye sin mozeş nerse kerirge

Bu dia napaminanje istetöşürü şularğa temnär qurqa Allahdan. Yeta ayetlerde innani anallahu la ilaha illa fa'budni fa wa aqimis salata li zikri. Ayetlerde yeta tutdu dürüslükdə ey Musa min Allah. İstə almini namaz uqeymiño. İsunda Umaratya Адагасит и ясмини Мухаммед, адагасит и ясмини Мухаммед, шеды ялмы, все. И шунда пейгамбер бездя и телер зин, саллаллаху алейху саллам. И шунда кашан инди тюрелер тошту умар киле калаши билен куркалар. Хамзе атя, сун килсен дие, эгер хуйту ниетлер билен килсе, ус калаши билен юкузен утерер без дие. Эгер де якши ниетлер билен Kaşan kire шунда умар, Peygamberimiz Barada sallallahu aleyhi ve sellem ile de üzeyin, poyasından Umar'ını, şalay tarta üzeyin Umar'ını tuştu diye Yehudim silkenip gitti. Peygamberimiz çöşüştü çeşi bulgan sallallahu aleyhi ve sellem. Ey Umar elde de mi yetmedi vakit diye sinan. Yette diye ya Resulallah, yette min dince kirem diye, dince kirem, dince kire şunda. bir kış, kış šunda, bek köşlü и нәрсе тотоналар динне тотарга. Сахабалар ата кашан Умар динге керди, без дие кав дие теге яңыдан туган көбек булдык. Шундай эсмес што без дие открыты шегіп, пудам намаздар укырга тотондук дие. Умар шунда барды да дие уйларга тотонган так кем иң ката әле яратмы динне. Абу Жахил, всё. Абу Жахил дие барган тыкылда тайыш этне теге аша Умар ни хал Якшы диямин динни кабул кылдым.

мин дия динге кирдим теге сулерни тыңларға да үлгермеш абыша кие уже бтула қаршына кышкыра умар хатабтын малайы вераат ступник болды. и бу умар инде артыннан бара вераат ступник болмады дия ол болды дие ислам дининде и тотыналар кынярга как бы умарны но умар урушурга тотонад күн бое сугашашонда күн ары. Шалай Умар дин дия кирген. Пайгамбар бис атия салаллаху алейхи ва салям. Кешлер ул ру дин калар тюбек. Нестэ ул Рудинка дин Рудинка. Кем атияла? Ру дин ка, Анын смыслы дөрес көне аңлатырга кешлер шундылар нестэни алар, узлэрэндэ, то есть ниндилер алар, алар шундылар булалар да. Если кешлер динсез вақытта теге нелер болған болса, кешлі, сөйлі, құрт мұй, нет мұй динде басқашта ол кешлі кеше бола. Кешлі кеше бола. Әгер де инде, если кеше слабы, не динде басқашта көп вақытта слабы ерақ бола ол. Шунардан икен умар динде текеде кешлі болған динде басқаш, тағы да кешлі болған ол тағы да Шунды болған дия тошто шалай Аллах тәләден курка болған, ула тә болған. Әдер дә дия, мине атса иделер мина тошто, дөнья езінде бар бер кеше и ол ин който, мен ойлар едем дия тошто, мин ол. Мин ойлар едем дия тошто, ол мин. Умар шунды болған тошто кашан Хузейфаға титергеннер лицемерларының списатларын қашан Мәдинеде болғанда, Умар хэр көн йорий болған өзэне, хэр көн йорий болған, иятя болған, бар мин анда, минем исемен бар ма анда, кайгарта болған. Нанимат иткен болған ешше, кашан ул правитель болған. Нинди ешше, кайса атя болған сақалыннан тота да иятя болған, умар курк аллахтан. Анын еше шунды болған, ул тешенете, зарплат түлей болған умарға. умар зарплат шунарга төлей булган вақытта іштен иштен төшре өзин тии aли аллахтан тұрған турганмы булдың дие Сақалым ағарды дие аллахтан корку бали сақалыма бакка балким дие хоть аллахтан корка баштармын Тағы да қатырақ. шунардан умар бік күчтү киши була қашан дінде кере Аннан соң қашан шул хабар иштиле то мында уже yaкшы ә, хабарлар иштиле Эфиопияға то Турай шитлар динде тергеннер, алар же иште тушту якшы хабарлар мында умар динде терген. Элде мында пейгамбер Эбес салаллаху алейхи ва салам Нажм сурасын укыганда сәҗде бар. Нажм сурасын вес полны укый, вес мәккем шитләре тыңны, аннан анда сәҗде кылырга кирәк. Сәҗде кылалар висесе. Сәҗде кылгандан соң Kate abrat neyi kere alında Anglılar toştumunda bir kim de dince kirmeceğin. Bu iş nikmeceğin diye. Mekke'de haller dinleyemeceğin. Ez gene anda umar kirgen dince alay bulay. Haller avır. Nusiramlı kimlerdir ki yok kiremekkece. E kimlerdir abrat kite. Peygamberi biz sallallahu aleyhi ve sellem gibi reşunda kimlerini. Dağın ikinci partiye uzatı bir etkisi. Sizden üç muzik ун тугыз ун сигез Шунда Жафарны главный иттереп куя. Андан соң инде тоже эле алмиләр буларны кача инде. Эфиопия гаитеш, мәктәм үсриклары Амр ибн аль-Ас и Абдурахман ибн Рабианны ябереләр. Ябереләр дәәтәләр барыгыз подараклар берегез дие, нокәтиргез дие, шул э næҗәшідән дие баларны висмәтте потому что балар дие хәзер распространяться ителә. Качан инде шунда Киле Амир ибн Аль-Ас подарыклар бирәләр первыдан инде вис епископларга анда, чтобы теге алар инде голосовать итсеннәр пользу балар өчен инде Амир ибн Аль-Ас өчен инде, чтобы тирук катарызга үзләрен. И шунда киле дә Амир ибн Аль-Ас шул Нәҗашига инде, Нәҗашига ата, без дия тилдек дия бу дия акылсызлар өчен. Кайсылар дия кавымнарын виз бозду, теге койтолар, кайсылар Анда диннэрэн калдырды, аби-бабаларынын диннэрэн калдырды анда. Бик-каты хурлий, кирюк-катэр дия біз дияларны. Біз дия өзі-бис расправимся билар башларын сэлтешылай, да-да, кирюк-катэр. Туез, кирюк-катэр інди өзләрін. Йог дия, нәжэши ата йог, диялардан сурамимын дия, аларнын мін индияларын, мін дия И Ишунда титерелер, титерелер кемлерни сахабаларны, килелер шунда, куркалар, белмилер нишлер ген. И Жафер ибн Абу Талиб на инди главный иттереп куялар, эй Жафер давай син сулерсен инди дие, син сулерсен. И тот на шунда нежеши ятерга, эй Жафер дие, манда дие ателар то что сес шунде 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 дер дин белен кем дер килди ананда. что сес аби бабалары динен калдырды Şalay diye atyalar Jafer. İ Jafer tutana söyler diye şunda. Ey Necaşi diye tuyuz. Ey az kama. Bir ve elde kileler, musulmanlar, adetler bu yenişe secde kılır gati yeşler Necaşi'ye. Bunlar secde de kılmıyor. İ soruyorlar, <laughs> bak baklını secde de kılmıyorlar <laughs> diye bunlar. <laughs> Amr ibn Ali Asafya. İ Necaşi'ye de siz secde kılmışsınız diye ne? Secde kılmışsınız. Biz kılabız diye secde. Cafer ate. İndi tutuna sonuna kaşan soru, eşi son sülacısına istebilen kildi. İ tutuna sülerge, ey necaşi diye, biz diye şundik kavim idik, kaysılar diye potlarga ibadet kıla idik. Ey necaşi diye, biz diye ülgen üleksen itlerini aşı idik. Biz diye kuytu süzler sülü idik diye kuytuluklar eşli idik. Erulatne tot mu idik, kürşeletne bel Bizden köşkülere biz diye biz ne pritisnet iteydi. Ondan son diye biz bizge kildi Allah tala yiberdi peygamber. O peygambernin biz bile Ул kavımın. O peygambernin biz bile biz dürüstlüğün. O peygambernin nadiozlistin biz bile biz. O diye şakırdı bir Allah Bakınız bu bir de zor bizce abraziyet. Nesliğe bizni dini biz şakıra. Bizni diye o şakırdı Allah delege gene ibadet kılırga. Bütün idillardan, potlardan atkazı vıtsa itilirge. Fatan uçtalar bir nersi de zarar da fayda da kitirmey. Bizge i tutuna dalşe viz edep ahlak durunda sülerge. Edep ahlak durunda. Bizge kuştu diye ul haklı ne söylerge? dörəsində sülerdi. Әгәрдә әменәтне безгә дие бирсәләр, без biz даҗны әменәтне тотарға, ике рукқа терергә, исти қатергә тирәйт. Безгә дие ул кушты эрулатна тотарға, безгә дие ул кушты күршелекнең яхшы хатларын үтерде. Безгә дие койтулыктан тыылырга кушты ул. Кан түгәргә кушмады. И дие ятимләрнең Namaz ukırga kuştu bir Allah delede. Akşaları bizden sarık iterge, sadaka birerge, zeket birerge bir Allah delede. Rüze tutarga. Yakşı katınlarını zinaşı diye atmaska. E biz diye anarga ışandık. Biz diye ibadet kılırga tutunduk bir Allah delede. Halalını halal, halal diye belirge tutunduk. Haramını haram, haram diye belirge tutunduk. Аннан бізге, біздің кавымы біз, дия, шекты каршы. Шекты каршы, дия, бізні кынарға тутундолар. Бізні кынар, тимирлер білян басырға тутундолар. Біз ібадет кылабыз, біз бір раббы бізға алар, бізні мушид итар, дия, тутундолар, дия, плод датаву, тошто пейгамбари біз адди, дия, ай, кардашлярым, барығыз шул, нәжашынын ерләріне, ол шунды правит елкайсы,

Episkopları vizesi yılarga tutuna, sakallarından geçler ağırga tutuna. Bir katı yılarga tutunalar. İşunda Amr İbn Ali Asgati var, ey Amr diye. Nerse diye bu peygamber neste bilen kilgen, İsa peygamber neste bilen kilgen, beri istoşniktan diye. Barı gizki diye, min bir min diye, balarını bir, bir kaşanda sizge. İşunda detelash şul ниләре, то есть эшол соубщество тетеле. Амир ибн Аляс тотона уйларга ерта ямин устрою дие. Ырта ямины устрою баларга Абдурахман ибн Абдуллах ибн Рабия атья, næстәсин нәрсат кенчели, мина термин дие, то что Иса алейхиссалам алар хурлы. И Абдуллах ибн Рабия, может атмасын дие. Аларның жарулары бар дие. Пускай yüzләре разбираются. Атем дие. İkinci gün kilə də i nəcəşi qətə, ey nəcəşi, beləsin mən əstə bələr deyə İsa aleyhisselam turunda atə. Alar xurlı diye anı, dağın kitirə musulmanlar qətə, diləcəz biri. Cəfərdən sonra ey Cəfər, nəstə atəsiz deyə siz, İsa aleyhisselam turunda. Biz diye İsa aleyhisselam turunda atəbəz, dül küşünə Allah hətti. Ul Allah dələnin kolu, tu yəst, Rab Allah'a, İ Allah dilenin peygamberi, Allahdan sözü, kaysana geberdi. Kimdi Meryamğa? İşunda necəsi torada urna sanan palqa bilen sözada, ey atda sizin e ibeznin dini biz diye atlişiye diye şovada palqa, palqanın sözü atlişiyasındağına. Ey amr diye bütün dinilərinni alpadarqlarını da abratna alıp git. Eğer дөнья dünya tiki diye altın bir seyiz de min bir Әй, sizce bu musulmanlarını? Ey Jafer diye doğru göz nişek deliysiz. Bir kim de sizne abijat etmez. Jaferler tura nişe yıl? Un nişe yıl, un bir yıl mı turalar? Medine'de haybar vakitinde gana tiruga bırakma tileler. Şunardan iken, şunardan iken ve faydalarına katır inşallah. Faydalarına katır Umar 6. yılda Эфиопияга 5-нче елда төшенәләр дә, 6-нчы елга дин җитәрә, 7-нчы елда, 7-нчы елдан тотынып иншаллаһ тагы инде иншаллаһ бетерербез. Имин уйлым январь аенда Микканский периодны иншаллах, бетерербез. Микканский периодны файдаларын чыгарырбыз иншаллаһ. Шунардан можно тис сүләр дә бу затларны алып та. пылдыр сүләдең дә, Аллаһ Көп нәрсә кырашы әйтә. Мәт кем теле yetкезгем теле файдаланыр өчен чтобы безгә. Мин уйлыйм иншааллах йөрәктән чыккач, йөрәккә тиеш тә барырга. Шунлардан Аллаһ Тәләдән суралабыз, бәрәкәтле, файдалы кылга иде шул дәресләрне. Пәйгамбәрбезгә ушарга насип иттә иде саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә. Сорауларыгыз булса Байкот дидән Баларга була Tegeler anda Efiopiyada nide Delegatsiya yibereler nide Peygamberi bizge sallallahu aleyhi ve sellemge Delegatsiya yibereler Bir nişane yibereler Abu Talib Anglı toştumunda Apasını istile Sazıvat ite üzenen eruların İ süleşeler söz birişe bizge Toştu sözde pastedini ve saklı bismunu İ yedinçe yılda uzeneste Zakrüşet iteler doğavır Шул 7 елдан договор 10-нче ылга була. 3 ел байкот була, ана сүләрбез. Шул байкоттан соң уже э дальше нәрсә була аны таҗа сүләрбез иншааллах. Выскарысын җи иншалла, Рушан хаҗирет дилми, наверное, елдан э понедельник итек көнешендә даҗны Да.